Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучы дуслар! Бүген бездә зур бәйрәм, бүген бездә тантана. Ничек кенә әйтсәк тә, бүген безнең шатлыгыбыз күңелгә дә, йөрәккә дә сыймый. Бүген беренче тәүлек әйләнәсе татар телендә эшләүче каналга 5 яшь! Әлеге алкышлар безгә! Билгеле булганча, һәрбер бәйрәмне, бигрәк тә туган көнне иң якын дуслар, иң якын кешеләр белән үткәрәләр һәм безнең тапшыруда искәрмә түгел, менә алар безгә якын кешеләр һәм сезгә дә таныш, якын булган алып баручылар. Бүген безнең хезмәттәшләр безнең белән әлеге алкышлар үзегезгә. Әйтергә кирәк, бу йөзләр, бу исемнәр сезгә күптән таныш. Әмма безнең тапшыруны яисә безнең каналга беренче кушылган тамашачылар өчен сезнең белән таныштырып китик үзегезне, шулаймы? Әйдәгез, башлыйк сездән. Сезнең командагыз? Мегамозглар командасы. Мегамозглар командасы. Мегамозглар командасы составында әйдәгез үзегездән башлыйбыз. Азамат. Әнвәр. Ясминә. Азамат, Әнвәр һәм Ясминә бергәләшеп алар Мегамозглар командасы һәм әлеге алкышлар сезгә. Бәйрәм хисе бармы? Әлбәттә бар. Әйе. Менә сез, сез бит инде елда үзегезнең туган көнегезне бәйрәм итәсез һәм шулай ук тагын бер бәйрәм өстәлде сезгә 5 ел элек, ул Шаян ТВ каналының туган көне. Ул бәйрәмне сез ничек э, бәйрәм итәсез, ничек хис итәсез? Мин каналымның туган көнен үземнең туган көн кебек кабул итәм, чөнки ул миңа бик якын. Үземнең якын дусларым янында. Син дуслар гына түгел, туганнарың да яныңда. Шуңа күрә әлеге бәйрәм миңа калса чыннан да синең туган көнгә ошаган. Егетләр, кызлар, сезнең өчен дә шулаймы, Азамат, Ясминә? Әлбәттә. Безнең дә өчен шулай. Менә бәйрәм булуына карамастан бит, әлеге тапшыру үзенең формасын калдырачак һәм без бәйге оештырабыз. Димәк, бәйгенең җиңүчесе булырга тиеш. Әйе. Җиңәргә әзерме? Әйе. Җиңәр өчен нәрсә әзерләп куйдыгыз, нәрсә эшлисез, нинди стратегия бар? Беренчедән, э, аларны җиңер өчен безнең команданың исеме дә аларны куркытып тора, Мегамаслар. Куркалар микән, хәзер сорарбыз. Әйе. Һәм исем буенча билгеле булырга тиештер инде, кем җиңәргә тиеш. Бүгенге уенда сезгә уңышлар телим һәм тагын бер кат сезне әлеге зур бәйрәм белән. Бүген котлаулар күп булачак, шуңа да күрә э, Алкышлап торыйк әлеге котлауларны. Егетләр, кызлар, куркыттымы көндәшләрнең исеме? Юк. Юк. Алайса сезнең исемне без белергә әзер, сез әзер булып торыгыз шулай ук, яме? Әйдә, Рәдиф. Сәфәр. Сәфәр командасы. Әйе. Ни өчен Сәфәр? Болай гына. Ярар. Э, булырга мөмкин, булырга мөмкин. Димәк, әлеге сүз һәм гомумән сәфәрләр сезнең командагызга э, якын. Әйдәгез сезнең исемнәрдә. Мин Рәдиф. Зәринә. Шаян дип әйтәм. Шаян дип әйтсәң дә мөмкин, чөнки безнең тамашачылар сине нәкъ менә шулай кабул итә. Әмма әйтергә кирәк, э, Исемем Эльдар. Исемең Илдар. Эльдар. Илдар, Зәринә һәм Рәдиф бергәләшеп алар. Сәфәр командасы һәм әлеге алкышлар сезгә. Көндәшләрнең э, исеме куркытмый дисез инде. Юк. Сезнең уенга нинди планнар? Җиңәбезме, нишлибез? Җиңәбез. Җиңәбез инде, әлбәттә. Мегамозгларны. Әйе. Сәфәр командасы. Әйе. Димәк, сезне сезгә шулай әлеге уенда уңышлар телим. Беренчедән, ә икенчедән, туган көн буенча. Менә сез әлеге бәйрәмне ничек кабул итәсез? Көтәсезме? Ничек бәйрәм итәсез? Бәлки бүләкләр әзерләп куйгансыздыр. Э, үземне әйтмим мин, э, әмма бәлки якыннарыгызга, хезмәттәшләрегезгә, коллегаларыгызга. Мин бу көнне чыннан да менә көтеп калам. Э, бу елны мин бер бүләк тә әзерләдем. Иҗади бүләкме? Яисә торт пешердеңме? Торт кебек инде, торт. Чыннан да үзең пешердең? Әйе, чизкейк. Үзең чизкейк пешердең? Әйе. Кем кем белән бүлешәсең, э, чәйләрне кем белән эчәбез? Әйтергә кирәк, э, мин үземне чакырулы кешеләр арасына кертәм. Э, бу өлештә. Илдар, ну барыбер без төрле командаларда булсак та, без синең дусларың бит инде. Аныс, анысын, анысын исәп тотарга кирәк. Без барыбыз да дуслар, барыбыз да хезмәттәшләр һәм зур гаилә дип әйтсәк тә була, Шаянның зур гаиләсе. Ә инде э, гаилә белән бүлешмичә булмый әлеге э, тортларны. Бүгенге уенда сезгә Сәфәр командасы һәм сезгә Мегамозглар командасы уңышлар телим һәм әлеге алкышлар сезнең хөрмәткә. Тамчы Тамаша шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыруның бәйрәм чыгарылышының беренче турын башлап җибәрәбез, хөрмәтле дуслар, һәм аны башлап җибәрер алдыннан без сезгә бер бирем тәкъдим итәбез. Тапшыруыбызны карап барасыздыр бит? Менә мин шәхсән сезнең барлык тапшыруларыгызны, барлык сәхифәләрегезне карап барам, сез дә карап барасыз дип өметләнеп калам. Әлеге өлештә без сезгә дешифровщик биремен тәкъдим итәбез. Бу тапшыру калеб. Калеб тапшыруы, әлеге сорауның дөрес җавабы. Өстәмә бер балл Мегамозглар командасы сезнең якта. Һәм чыннан да без яратып карый торган Калеб тапшыруы әлеге сорауның дөрес җавабы. Әнә шулай без беренче турны башларга әзер һәм Мегамозглар командасы әлеге өлештә сез беренче булачаксыз. Беренче турның кагыйдәләре бик гади. Барлыгы сезгә 8 сорау әзерләнеп куелды. Аларның барысы да кәрәзләр артында яшеренгән. Кәрәзләрдә төрледән-төрле символлар һәм рәсемнәр күрсәтелгән. Әлеге рәсемнәргә нигезләнеп, сез сорауның темасын да ачыкларга мөмкин булачаксыз. Сездән башлап җибәрәбез, Мегамозглар командасы. Икене. Әйдәгез, икене сайлыйбыз. Икенче кәрәз. Ниндидер матур кыз утыра. Һәм игътибар сорау. Төймә тапшыруын кем алып бара? Мәликә, Руслан, Рүзәл яисә Чулпан? Җавап бар дип уйлыйм, Азамат, әйдә. Рүзәл. Рүзәл алып бара Төймә тапшыруын. Әйе. Карыйбыз, тикшерәбез. Дөрес җавап бар. Сез нинди тапшыруларны алып барырга хыялланасыз? Яшьләр тукталышы. Яшьләр тукталышын алып барырга телисең. Ясминә, син? Кичке әкиятләр. Кичке әкиятләрне алып барырга телисең. Ни өчен кичке әкиятләр? Әкиятләр яратасыңмы? Әйе, мин әкиятләрне бик яратам. Үзем дә укырга яратам, тыңларга да яратам. Кара әле, ә менә үскәч, бәлки ниндидер яңалыклар тапшыруы, ниндидер зур концертлардыр ул. Ток-шоудыр бәлки. Нинди темалар күтәрер идегез? Мин интервью алырга теләр идем. Сезнең хәзер дә андый тәҗрибә бар дип әйтергә мөмкин, чөнки Шаян балалар тапшыруында сез төрледән-төрле интервьюлар аласыз. Сиңа да мөрәҗәгать итмичә булмый инде, Әнвәр. Нинди хыяллар бар? Телевидение өлкәсендә, журналистика өлкәсендә? Әлегә алай төпләнеп уйланган юк. Шул Шаян ТВда мин төрле тапшыруларда үземне сынап карарга тырышам инде. Һәм әйтергә кирәк, уңышлы. Әйе. Сынатмыйсың. Сынап карарга тырышасың, сынатмыйсың һәм уңышлы булдырасың алынган һәрбер эшне. Әлеге алкышлар сезгә. Кызлар, егетләр, сезгә мөрәҗәгатьтән кайсы кәрәзне сайлыйсыз? 5. Бишенче тема, бишенче кәрәз һәм биредә яшеренгән музыкаль сорау. Әлеге көй кайсы тапшырудан? Әти һәм мин. Әти һәм мин тапшыруы дигән җавапны кабул иттек. Карыйбыз экранга, дөрес җавапны тикшерәбез. Билгеле, сез әлеге тапшыруны беләсез һәм аның лейтмотивы булган әлеге көй дә сезгә таныш, бер балл сезнеке. Илдар, сиңа мөрәҗәгать итәм. Бүген Шаян ТВ каналына 5 ел. Шулаймы? Әйе. Республикабыз рәисе Рөстәм Нургали улы Миннеханов белән бергәләшеп, сез төймәгә басып, әлеге каналга старт бирдегез. Хәтердәме әлеге көн? Хәтердә. Мин Ничә яшь иде сиңа? Миңа 9 яшь иде. 9 яшь иде. Мин ул менә мин менә ул вакытта беренче татар беренче татар балалар өчен телеканалның алып баручысы булырмын дип күз алдыма да китерә алмаган идем. Мин уйлыйм, без Шаян ТВ белән күп без Шаян ТВ командасы белән дип әйтим инде. Күп җиңүләр яуладык һәм тагын да күбрәк яулаячакбыз. Шаян ТВга Шаян ТВны мин туган көне белән котлыйм. Бүген инде сез әлеге каналның командасы, бүген сез әлеге каналның йөзләре, алып баручылары һәм бүгенге көн миңа калса, сезнең өчен исәлектә калырга тиеш. Алга таба күчәбез көндәшләргә, Мегамозглар командасы. Без җиденчене сайлыйбыз. Җиденче сан һәм сезнең өчен игътибар сорау. Кайсы жанр телевидение журналистикасы жанры түгел? Телеочерк, репортаж, ток-шоу яисә повесть? Дүртенчесе. Дүртенчесе, карыйбыз экранга, тикшерәбез. Һәм биредә игътибар, дөрес җавап бар. Бер балл шулай ук сезнеке. Әйдәгез, без бер, беренчене сайлыйбыз. Беренче сан, карыйбыз экранга. Экранда Балачак җыры бәйгесе белән бәйле сорау. Балачак җыры балалар җыры бәйгесендә җиңгән әлеге җыр ничек атала? Музыкаль сорау янә карыйбыз, тыңлыйбыз дөресрәге. Икенчесе. Икенчесе ул да булса тигәнәкле су буе дип уйлыйсыз сез. Карыйбыз экранга, дөрес җавапны тикшерәбез. Дөрес җавап экранда. Җәүдәт Сөләйманов сүзләре, Риев Гатауллин көе һәм чыннан да тигәнәкле су буе. Кем башкара әлеге җырны безнең клипларда, безнең концертларда, безнең бәйгеләрдә һәм чараларда? Әминә Мортазина. Әминә Мортазина әлеге җырның башкаручысы. Гомумән алганда, Балачак җыры бәйгесе ул бик зур күләмле бәйге һәм безгә татар дөньясына инде бүгенге көндә ул 15 өр-яңа балалар өчен татар җырын бүләк итте. Бик тиздән, бик тиздән барлык тамашачылар тагын 5 җырны ишетәчәк, клипларын күрәчәк һәм без барыбыз да әлеге вакыйганы түземсезләнеп көтәбез. Бер балл сезнеке һәм күчәбез Сәфәр командасы сездән Мегамозглар командасына. Без дүртенчесен сайлыйбыз. Дүртенче санда ниндидер абстракция сурәтләнгән, нәрсә булырга мөмкин икәнен карыйбыз. Игътибар, фотосурәткә! Экранда Шаян ТВ каналындагы кайсы алып баручының балачак фотосы күрсәтелгән? Зилә, Мәликә, Самирә яисә Талия? Без Зилә дип уйлыйбыз. Зилә дип уйлыйсыз, карыйбыз экранга, дөрес җавапны беләбез. Әнә шундый нәни кыз булып Зилә безнең каналга килгән иде һәм бүген исә сез аны төрледән-төрле тапшыруларда күрә аласыз. Инде чын мәгънәсендә журналист дип әйтергә мөмкин. Гомумән алганда, сезне мәктәптә яисә Кайдыр кибетләрдә таныйлармы? Алып баручылар буларак. Мине бер тапкыр булды, кафеда таныдылар. Автограф бирдеңме, Әнвәр? Юк, миңа турыдан-туры әйтмәделәр. Мин әнисе белән бер кызның гына сөйләшүен ишеттем, колак кырып. Ул бит Әнвәр, ул бит Шаян ТВның алып баручысы. Шулайрак нитә, мин заказ ясарга басып торам, анда бер әни белән баласы басып тора, кызы, әнисе, бу бит Шаян ТВны алып баручы, дип нәрсәдер әйтте инде кызына. Нинди хисләр кичердең ул моментта? Ну, мин сөендем инде. Мин популяр дип уйладым. Андый хисләр булмады, ничектер үзем эчтән генә сөенү булды ниндидер. Беренчедән, Шаян ТВ популяр. Икенчедән, сез дә популяр була башлыйсыз. Егетләр, кызлар. Минем булган иде мәктәпкә, мәктәптә икенче сыйныфтан бер кыз миңа әйткән иде, мин сине телевизордан Шаян ТВда күргән идем, дип миңа әйткән иде. Димәк, сезне карыйлар. Ә мәктәптә ничегрәк кабул итәләр сезнең эшчәнлекне? Чөнки сез тулы мәгънәдә эшлисез дип әйтергә мөмкин. Ул зур эш, күләмле эш. Кызыксыналар инде, ничек анда, нәрсә. Син менә тугызынчы сыйныф укучысы буларак, ничек барысын да өлгерәсең? Ничектер тырышам инде, төрлесен, русча әйткәндә, совмещать итәргә. Синдә бит әле Шаян ТВдан тыш шулай ук төрле бәйгеләр бар. Иҗат белән бәйле бәйгеләр дә бар. Димәк, барысы да була. Әйе, тырышсаң. Миңа калса, өлгермәсәң, энекәшеңне дә алып килмәс идең әлеге өлкәгә, шулаймы? Әйе. Димәк, сезгә ошый. Азамат, ошыймы? Ошый. Кайбер вакытта килер дә, син, син Шаян ТВдан түгелме соң? Рәдифнең Мине таксист таныды. Нәрсә ди? Таксист карады да миңа әйтте, мин моны беләм бит, таныдым. Шулаймы? Менә бит, әйдәгез сайлыйк сорауны. Әйдәгез, алты, алты. Алтынчы санны сайлыйсыз сез, карыйбыз экранга. Экранда алтынчы сан белән билгеләнгән кәрәз һәм сорау. Шаян ТВда быел чыккан премьераны атагыз. Шаян әлифба, Шаян пластилин, Шаян саннар яисә Шаян рәссам тапшыруы. Быелгы өр-яңа премьера 2023 елның зур премьерасы. Шаян саннар. Өченче. Шаян саннар дигән җавапны кабул итәбез сездән. Тикшереп тә тормасак була иде шикелле, әмма уенның тәртибе шундый тикшерергә тиешбез. Чыннан да Шаян саннар әлеге елның зур премьерасы. Барлык чыгарылышларны безнең каналда һәм шулай ук YouTube каналда да күзәтергә мөмкин көн дәвамында. Алар барысы да, барысы да безнең YouTube'та. Сез, гомумән, карыйсызмы безнең тапшыруларны? Әйе. Әйе. Ә шуңа да күрә сорауларга дөрес җавап бирәсез. Алга таба күчәбез. Өченче, өченче тәрәзне сайлыйбыз. Өченче кәрәздә нәрсә сурәтләнгән икән? Өченче тәрәз калды да инде. Тагын берәү бар. Сигез бер. Әлеге атама инглиз теленнән тәрҗемә иткәндә хәбәр итәргә, сөйләргә дигәнне аңлата. Бу һөнәр иясе вакыйга булган урыннан мәгълүмат туплап, шул хакта хәбәр итә. Сүз кайсы һөнәр атамасы турында? Репортер, редактор, продюсер яисә режиссер. Репортер. Әйе. Репортер дигән сүзне кабул итәбез сездән, карыйбыз экранга, дөрес җавапны беләбез, чыннан да репортер. Сез үзегезне алып баручылар буларак сынап карадыгыз. Ә журналистика өлкәсендә тагын нинди һөнәрләрне үзләштерергә телисез? Бармы андый теләк, гомумән алганда? Мин рейс килгәндә монда Шаян ТВ студиясенә үземне Тавыш режиссеры булып сынап карарга телим дигән идем Руслан абый урынына. Бул, булып чыктымы? Әлегә нит, э, тырыш, ну, эшләп караган юк. Әмма теләк бар. Теләк бар. Менә хәзер э, әйтергә кирәк, безнең тавыш режиссеры Руслан абый сезне ишетә, сине ишетә. Э, миңа калса исәпкә алыр. Әйе. Исәпкә алыр. Җавап дөрес, алга таба күчәбез. Соңгы сорау калып бара әлеге өлештә һәм ул сезнең өчен Сәфәр командасы игътибар экранга. Экранда сорау. Янә музыкаль сорау сезгә эләкте. Әлеге көй кайсы тапшырудан? Кичке әкиятләр, акыл батл, шомабас һәм йолдызлык мизгелләр тапшырулары тәкъдим ителгән сезгә вариантлар буларак. Акыл батл. Акыл батл дигән җавапны кабул итәбез үзегездән һәм игътибар, дөрес җавап бар. Бер балл сезнеке һәм әнә шундый сөенечле нотада, сөенечле мизгелдә без әлеге турны тәмамлыйбыз. Алкышлар бер-берегезгә. Беренче турдан соң исәп 4-кә 4, ә инде гомуми нәтиҗә 5-кә 4 һәм Мегамасклар командасы әлегә сез алда. Тамчы шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыруының икенче өлешен башлап җибәрәбез һәм безнең катнашчылар инде кулларын төймәгә таба суза. Барысы да бик дөрес, чөнки алга таба сорау яңгырагач та сезгә төймәгә басырга кирәк булачак. Карыйбыз экранга беренче бирем һәм сезнең каршыгызда алып баручылар һәм тапшырулар. Җавап бар дип уйлыйм сездә. Мегамозглар командасы. Әйдәгез тоташтыра башлыйбыз. Әйдәгез. Калебне Гөлчәчәккә тоташтырабыз. Уймакны Мәликәгә. Сәйләнне Рузәлә була. Һәм Бергәләп өйрәник Ваняга. Һәм мин татарча өйрәнәм Ләйләгә. Кабул иттек сезнең җавапны. Әнә шундый да әлеге сорауның дөрес җавабы һәм бер балл сезнең якта Мегамасклар командасы. Күчәбез чираттагы сорауга. Җавап бирү тәртибе шундый ук. Сезнең каршыгызда җиңүләр һәм әлеге җиңүләр яулаган еллар. Әз генә тарихка кереп китәбез. Муса Җәлил ул 2023. Кабул иттек. Главный герой 2019. Кабул иттек. Многоголикая Россия. Миңа карый. Кемгә карасын соң ул? 2021, Бәллүр каләм 2022 һәм Белем җәүһәрләре 2022. Кабул иттек. Сезнең җавапны карыйбыз дөрес җавапка. Нәкъ син әйткәнчә, Азамат. Юкка гына карамаган икән. Афәрин, Мегамозглар командасы, бер балл сезнеке. Әлеге турның соңгы сорауы калып бара. Әйдәгез, җыелдык. Җыелдык, карыйбыз экранга һәм тапшырулар һәм аларның заставкалары, упаковкалары дип әйтергә мөмкин. Мегамозглар командасы, бармы җавап? Беренчесе кичке әкиятләр. Әйе. Өченчесе төймә. Икенчесе Шаян Әлюка. Әйе. Дүртенчесе Балачак илендә һәм иң соңгысы Әти һәм мин. Барысы да бик җиңел иде. Афәрин! Әлеге тур нәтиҗәләре буенча исәп 3-кә 0 һәм инде гомуми нәтиҗә 8-гә 4. Мегамозглар командасы, сез әлегә алда. Тапшыруыбызның өченче турын башлап җибәрәбез һәм әлеге өлештә без сезгә рәсемнәр тәкъдим итәбез. Карыйбыз экранга. Шаян малай рәсеме ничәнче сан белән бирелгән иде? Ничәнче рәсемнәрдә шаян рәсеме бар иде? 14-тер. 7, 14. 7 һәм 14 дигән җавапны кабул итәбез үзегездән. Карыйбыз экранга. Экранга карыйбыз һәм сездән дөрес җавапны кабул итәбез, афәрин! Игътибар, чираттагы сорау. Шулай ук төймәгә баскан команда беренче җавап бирәчәк. Рәсемнәрдә Шаян логотибы. Шаян логотибы ничәнче рәсемнәрдә иде? Рәхим итегез. 1, 4 һәм 11. 1, 4, 15 дип әйтегез. 1, 4 һәм 15. Кабул итәбез сезнең җавапны, карыйбыз, тикшерәбез. 1, 4 һәм 11 иде әлеге сорауның дөрес җавабы. Җавап бирә алмадыгыз. 15 дип әйтә. Соңгы сорау калып бара әлеге өлештә. Ничәнче шакмакларда? Экранда Робот Макмай иде. 3, 9, 15. Робот Макмай. Әйе. 3, 9 һәм 15. Карыйбыз, тикшерәбез. 6 һәм 13 әлеге сорауның дөрес җавабы нәрсәдер белән бутага. Әнвәр бүлмәдән чыгып килә язды. Гомуми нәтиҗә 5-кә 8 һәм Мегамуслар командасы сез әле дә алда. Барлык сүзләр бер тема белән берләшкән булачак. Бүген исә без сезнең белән журналистика, телевидение турында сөйләшербез. Ә димәк, барлык сүзләр сезнең өчен таныш. Сезгә мөрәҗәгать итә Мегамаслар командасы. Әлеге турда, әлеге уенда сез әлегә алда барасыз. Шуңа да күрә, дүртенче турда җавап бирү тәртибен сез билгеләячәксез. Кайсы команда башлаячак әлеге турны? Башлыйбызмы беренче? Әйе. Әйдәгез. Димәк, сез беренче булып башлыйсыз, кайсыгыз аңлата сүзләрне? Мин аңлатам, алар беләләр сүзләрне. Димәк, син аңлатасың. Кызлар, егетләр, Азамат, Ясмин, рәхим итегез безнең студиябез түренә. Микрофон. Кабул иттек. Кеше үзе басып сөйли нәрсәдер. Интервью. Юк, дальше. Алга. Менә бу камера, текст белән бергә. Телевизор. Юк, менә бу камера текст текст күрсәтелә анда. Экран. Дальше. Алга. Шаян балаларда нәрсә эшлибез? Сөйлибез. Кунак килә, нәрсә нәрсә алабыз? Интервью. Кабул иттек. Нәрсәне күтәрергә кирәк безгә? Ютубта нәрсәләрне дальше. Алга. Нәрсә атлыйбыз? Текст. Алга. Менә бу нәрсә шаян табанам. Логотип. Кабул иттек. Видеоны төшергәч аның белән нәрсә эшлиләр? Җибәрәләр. Юк, кеше компьютер алдында нәрсә эшли аны? Редактирует. Юк, юк. Монтирует. Кисә. Кабул иттек. Кеше кунак Юк. Соңгы сүз, вакыт бар. Соңгы сүзне аңлатырга мөмкин озаграк. Ә аңлатсаң бер балл сезнеке. Репортерның икенче төрле сүзе, синонимы. Репортер. Корреспондент. Кабул иттек, кабул иттек, дөрес җавап, әфәрин. Дәвам итәбез сезнең белән эшне. Кайсыгыз аңлата Сәфәр командасы? Мин. Илдар, син каласың үз урыныңда, егетләр, кызлар, рәхим итегез. Әйдәгез. Алга. Бу ничек әле? Микрофон. Юк. Наушники. Микрофон кебек, только Сөйләшә торган әйбер. юк, ничек, ничек алга. Алга. Ул ничек әйтим, карбыз кебек. Дыня. Юк. Карбыз кебек. Ну, төсе карбыз. Божья коровка. Юк инде ул зур. А, зур. Укы әле сүзне. А, Алгамы? алга. Алга. Кешеләр күп фотолар ясагач, берсе әйбәт булгач, бу бик шәп. Бу бик шәп. Алга. Кадр, кадр. Кабул иттек. Берәр, мәсәлән, Соңгы сүз, соңгы сүз. Мәсәлән, Шаян ТВның YouTube'та рейтингы күтәрел, күтәрелсә. Прогресс. Юк. Я белмим. Әйдәгез, рәхим итегез үз урыннарыгызга. Сенсация иде әлеге сүз. Гомуми нәтиҗә 6-га 13 һәм әлеге нәтиҗә белән Мегамослар командасы сез бүгенге уенның җиңүчеләре. Котлыйбыз сезне. Сездән Шаян ТВга кыска теләкләр. Алга. Алга. Аңа мәңгелек җиңүләр. Мәңгелек җиңүләр. Яңа кунаклар. Яңа кунаклар. Әйдәгез, сезгә дә күчик. Тенденциядә буларга. Шатлык. Шатлык! Сенсация булсын. Сенсация булсын! Бүгенге тапшыруда һәм гомумән һәрчак һәрчак шаккатыргыч зур-зур яңалыклар, җиңүләр булсын. Әнә шундый иде Тамчы шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыруның бәйрәм чыгарылышы. Хөрмәтле дуслар, беренчедән, әлеге алкышлар тагын бер кат үзегезгә рәхмәт сезгә әлеге уенның кунаклары булганыгыз өчен. Яраткан каналыбызны тагын бер кат 5 еллык туган көне белән котлыйбыз һәм андый туган көннәр әле шактый күп булсын дип теләп калабыз һәм өметләнәбез. Ә без исә аны һәрчак яратабыз һәм без тортлар ашарга киттек.